Xayrlı gün, hörmətli rayondaşlar. Biz sizin bilen Akvadveri kompaniyası цехында алар bizge soba волонтерларына ярдәм күрсәтеп, үзләренең помещенияларын бирделәр. Һәм biz монда ясыйбыз сушильный шкафлар. Бу сушильный шкафлар ясала солдатка өйдәге аш акция кысаларында. Бу акция нигезендә безнең өйдәге апалар яшелчәләр, ит киптереп, солдатларга әзер аш наборлары ясыйлар. Бу ашларны инде безнең егетләре безгә кайнар суда төнәтеп, тәмләп ашыйсы гына кала. Мондый практика инде Рәсәйнең күп регионнарында бар икән. Без моны Сызран волонтерларынан күреп алдык, һәм алар безгә мастер-класс өйрәттеләр. Һәм аларның тәҗрибәләре нигезендә без инде хәзер бу эшкә үзебезнең районыбызда һәм Теләче районнарында да кушылып киттек. В общем, менә ясый башладык шундый сушильный камералар. Бу 7 или 8 табак киптерә торган булачак инде. Гөлнар ханым безгә килеп шалтырата миңа. Безгә ди урын кирәк иде, шундый сушильный ясап булмас икән дитем. Ясыйбыз, нишләп ясамаска инде. Шулай итеп тотынган нәрсә инде. В общем, менә Шәмәрдәннән килеп булыша разый әти була инде Равил. Алар бергә эшлиләр. Менә вроде икене ясадык. Хәзер икәү булгач инде бөтеннәр тизрәк китә. В данный момент где-то бер 10-га безнең материал бар уже. Безгә булышалар материал белән нидән Руслан Исмагилов менә шулардан алдык. Фанидан фанерлар бирделәр. Сабинский окны бирде безгә, менә сеткалар ясады. Күрсәтүчеме? Анда сеткалар менә хәзер аларга заявка бирдек, 80 штукка. Алар безгә уже аны ясап бирә. Уже бу качественный шайты без коробкалар. Просто сеткалар куела и сушильный овощлар гына солына да сушиться илик. Вот шундый. В общем, булышу кирәк дип уйлыйм инде мен үземчә. Күргәч сразу булышасы килә. Бүген булыша Равил абый, ул инде безнең Рамилнең Аквадвериның әтисе инде. Менә 2 көннән артык инде. Хәмзәт Толя, ул безнең Шымардан авылыннан. Аның тормыш иптәше Зөлфия апа, ул безнең волонтерлардан иң көчле волонтер. Ала бирсә, аның белән аерым репортаж күрсәтербез. Аның бүгенге көндә 3 сушильный аппарат һәм 2 духовка әйбер киптерә өендә. Менә шул. Сезне дә кушылырга чакырабыз ул акцияга. Бергә бердәм безнең егетләргә тәмле өйдәге ашларны җибәрсәк, аларга бик рәхәт булыр иде. Космос булды бу. Алланың рәхмәте яусын.